Камера есть? Камера есть. Внимание, музыка! Работаем! ТНВ каналында яңа сезонга әзерлек шулай кызу башланып китте. Урамда эссе видео төшерү мәйданчыгында икеләтә. Милли биюләрне Казан ансамбле республика көненә багышлый. Төп игътибар костюмнар һәм музыкага. Аны Расим Ильясов аранжировкасында Казан нуры халык уен кораллары оркестры яздырган. 12 төрле көй арасыннан татар халкының йөрәгенә үтеп керә торганнарын сайлаганнар. Бу тасманы караганда кеше безнең көйгә бәйләнеп, безнең костюмнар матурлыгына, бию матурлыгына һәм шәһәрнең матурлыгына хисләнеп, үзе күтәрелеп биеп китер дип өметләнәбез. Биючеләрнең һәр хәрәкәтен оператор, режиссер һәм продюсерлар җирдән дә, һавадан да видеога төшерә. Задействовано огромное количество специальной техники. Күп төрле яңа техника җәлеп ителде. Чөнки төнлә дә, көндез дә төшерәбез. Квадрокоптер ярдәмендә республикабызның иң матур урыннарын үзенчәлекле ракурслардан күрсәтәчәкбез. Казан белән хозурлану, архитектура һәм милли биюләр аша аның тарихы белән танышу булар барысы да республика көненә бүләк буларак әзерләнә. Видеолар 2 ай яздырылачак. Сегодня мы снимаем промо-каналы, такие специальные маленькие ролики. Без каналның промо-роликларын төшерәбез. Алар ТНВ һәм ТНВ Планета эфирларын бизиячәк. Бу биюләрнең барысында төрле форматларда яңа телевизион сезонда күреп булачак. Промо-роликларның премьерасы 30 август республика көнендә безнең каналда. Айгөл Бәдрезинова, Наталья Мезина, Марат Зайдуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.